Зәйлелер хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм тутырылган тартмалар, капчыклар, төйләр, бу юлы кирәк яраклар госпитальләрдә дәваланучы ир егетләр өчен әзерләнде. Юрган матраслар, шәхси гигиена әйберләре, киемнәр, дарулар салынган. Алгы сызыктагы егетләребез өчен дә кирәк яраклар, азык-төлек, шәхси посылкалар тутырганнар. Изге теләкләр, имен юллар теләп гуманитар йөкне гадәттәгечә Җиңү бульварыннан озаттылар. Зур көч белән шәһәр халкы шулай ук авыл җирлекләрендә хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм туплана. Это у нас 46-й гуманитарный конвой. Груз отправляется военным госпиталям и боевым частям Луганской Народной Республики. Мы желаем, чтобы они благополучно доставили гуманитарный груз до места назначения. Йөкне озатучы арасында махсус хәрби операциядә катнашкан егет Максим Тюкаевка хәрби хәрәкәтләр ветераны таныклыгы тапшырылды. Азатлык китерүче солдат һәйкәле янында шәһәр җәмәгатьчелеге, хәрбиләрнең туганнары, яшь армиячеләр җыелган. Игелекле эшкә алынып, зур юлга чыгучыларга имен юллар теләделәр. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.